Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вәссалату вәссәламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр һәм мөслимә кардәшләр, әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Рамазан аеның дәресләрен дәвам итәбез. Һәм без инде сезнең белән вәгазьләрне тыңлаган вакытта Аллаһ Тәгаләгә карата мәхәббәт турында сөйләдек, аны тыңладык. Вәгазьләрдә ишеттек, Аллаһ Тәгаләне яратырга кирәк икәнлекне һәм Аллаһ Тәгаләнең шулай ук бәндәләрен яратканлыкны да белдек. Без адәм балалары Аллаһ Тәгаләгә нинди мөгамәлә кылырга тиешлебез? Аллаһ Тәгалә безне яратсын өчен. Бүген мин сезгә бер хәдисне тәкъдим ит, э, сезгә бу хәдисне тәкъдим итәсем килә. Бу бик олы хәдис. Аллаһ Тәгаләгә якынаю юлын өйрәтә торган, Аллаһ Тәгаләгә якынаерга юл күрсәтә торган хәдис бу, Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең хәдисе. Әгәр дә инде берәр мөэмин мөселман Аллаһ Тәгаләгә якынаерга теләсә, Аллаһ Тәгаләнең аны яратуын теләсә, шушы хәдискә карарга тиеш. Бу хәдис Әбу Һурайрадан килә һәм Имам Бохариның хәдисләр җыентыгында хәдис сахих. Әбу Һурайра радыяллаһу анһу әйтә: Аллаһ илчесе әйтте ди. Инна Аллаһ Тааля калә: Ман ада ли валиян факад азантуху бил харб. Аллаһ Тәгалә әйтте: Әгәр дә берәү мин ярата торган бәндәмне берәү дошман күрсә, яратмаса, мин анарга каршы сугыш ачам, ди Аллаһ Тәгалә әйткән. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Аллаһ Тәгаләнең әйткәнлеген безгә җиткерә. Аллаһ Тәгалә шулай дип әйткән. Аллаһ Тәгалә үзенең яраткан бәндәсен яратмаган кешегә каршы сугыш ачам ди. Ничек иттереп Аллаһ Тәгалә сугыш ача? Төрлечә. Дөньяда вакытта хурлык килергә мөмкин. Аллаһы Тәгалә аны төрле-төрле җәзалар җибәрергә мөмкин. Ахирәттә инде, әлбәттә, анарга җәһәннәм була. Аллаһы Тәгаләнең яраткан бәндәләре бар. Мәсәлән, әгәр дә бер кеше Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмне сүксә яки пәйгамбәрләр арасыннан бер пәйгамбәрне сүксә, Яки берәр сәхабәне, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең сәхабәсен сүксә, дошман күрсә, яратмаса, Аллаһ Тәгалә әйтә, мин анарга сугыш игълан иттем. Ә кемнәрне Аллаһ Тәгалә ярата? Ни өчен шушылай дип башлый шушы э, хадисне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм? Аллаһ Тәгалә, димәк, үзенең дустын дошман күргән кешене яратмый. Һәм аларга сугыш ачам, ди. Урысча әйткәндә, объявляю войну була. Анарга сугыш ача һәм анарга каршы Аллаһ Тәгалә үзе сугышкач, әгәр бер бәндәне Аллаһ Тәгалә ярата икән, син ул бәндәне яратмасаң, ул ничек инде Аллаһ Тәгаләгә каршы син, димәк, каршы торырга батырчылык иткән буласың. Сиңа Аллаһ Тәгалә үзе сугыш башлый. Бу бик куркыныч әйбер. Шуңа күрә Пәйгамбәребезгә каршы да, аның сәхабәләренә каршы да каршы сүзләр сөйләргә ярамый. Бу зур бер гөнаһлы гамәл. Һәм әгәр дә кеше бер пигамбәрне сүксә, пигамбәребезне сүксә, мәсәлән, төрле-төрле сүзләр әйтергә мөмкин, дәлилләр китерергә мөмкин. Мәсәлән, бик күп хатыннар алган, мәсәлән, нәфселе булган, безнең халыкта шулай дип әйтәләр бит инде, нәфселе булган, күп хатыннар алган һәм башкалар һәм башкалар күп әйберләр турында сөйлиләр. Ягъни бу дошман күрү дигән сүз. Аннары соң Коръәнне үзе язган, мәсәлән. Укый яза белмәсә дә, ул үзе яздырган, башлы кеше булган, мәсәлән, дахи булган дип әйтеп, бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең илчесенә дошманлык күрсәтү. Чөнки ул Аллаһ Тәгаләнең илчесе. Шуннан соң Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, миңа ди, бәндәм ди, Мин анарга фарыз кылган гамәлләрдән дә катырак миңа якынаюдан туктамады, ди. Аллаһ Тәгалә безгә фарыз гамәлләрне кушкан, намазларны, уразаларны, фарызларны әйтәм, әйтәм инде. Тәһарәт алу, мәсәлән, фарыз. Зәкят бирү фарыз, хаҗга бару фарыз. Аллаһ Тәгалә фарыз дип өстебезгә йөкләгән. Әгәр дә инде Аллаһ Тәгалә әмер иткән булса, ул фарыз була. Шушы фарызларны үтәмәгән кеше Аллаһ Тәгаләгә берничек тә якыная алмый, Аллаһ Тәгаләнең мәхәббәтен казана алмый. Әгәр дә инде фарызларны үтәсәң, Шушының аркасында Аллаһ Тәгаләгә син якынаясың дигән сүз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә үзе әйткән, Мин фарыз иткән гамәлләрдән дә яхшырак, бүтән нәрсә белән ул миңа якыная алмый, ди. Әгәр дә, мәсәлән, кеше диннең нигезе булган намазны укымаса, биш вакыт намазны укымаса, бу кеше берничек тә Аллаһ Тәгаләгә якын кешеләрдән була алмый. Бу бер мисал, чөнки сәҗдә кылу, намаз уку, ул бик зур гыйбадәт һәм иң зурысы. Чөнки адәм баласының иң хөрмәтле урыны, менә шушыны аңларга кирәк, иң хөрмәтле урыны ул кешенең башы. Ул иң өстә тора, Аллаһ Тәгалә аны өскә куйган. Ә инде аягы кешенең ул аста. Ягъни анда пычрак та була, ягъни чиста урын түгел. Ләкин инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә идәнгә, җиргә башыңны куеп, Аллаһ Тәгалә үзе каршында сәҗдәгә китәргә куша, үзеңнең түбәнчелегеңне күрсәтергә куша, намаз укып. Чөнки намаз ул Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган иң зур гыйбадәтләрдән. Мимма ифтаралтуху алейхи. Мин анарга фарыз кылганнан да артыграк бүтән бер нәрсә белән дә якыная алмый ди. Әгәр дә, мәсәлән, кеше бик яхшы изге кеше э, дип санаса да үзен, мәсәлән, кешеләргә ярдәмчел ул, шундый яхшы кеше, ләкин, ләкин Әгәр дә фарызларны үтәмәсә, ул берничек тә яхшы кеше була алмый. Кайбер кеше әйтә, әй, бигрәк яхшы кеше, дип әйтәләр. Намаз укымый ләкин. Гафу итегез, дип әйтергә кирәк инде. Намаз укымагач, кеше яхшы була алмый. Намаз укымагач, кеше яхшы була алмый. Бу минем сүзем түгел. Аллаһыга якынаю өчен фарызларны үтәргә кирәк. Вәлә язалу габди ятакаррабу иләйя бин-навафили хәтта ухиббәһу. Минем ди, бәндәм ди, мин аны ярата башлагынчыга хәтле нәфел гыйбадәтләр белән миңа якынайды ди. Якынаюын дәвам итте. Аллаһ Тәгаләгә якынаюны дәвам итәр өчен, Аллаһ Тәгалә безнең өстебезгә йөкләмәгән нәфел гыйбадәтләр бар, шул нәфел гыйбадәтләр белән якынаерга тиешлебез Аллаһ Тәгаләгә. Мәсәлән, нәфел намазлары, өстәмә намазлар алар. Төнге намазлар, тәравих намазлары, духа намазы иртә белән укый торган. Гомумән, нәфел намазларын уку, бу нур өстенә нур була, Аллаһ Тәгаләгә якыная торган, якынайта торган сәбәпләрдән. нәфел уразалары тоту, нәфел садакасы бирү, ягъни фарызлардан кала, тагын үз ихтыярың белән Аллаһыга якынаю өчен шушы эшләрне эшләсәң, бу нәфел гыйбадәтләр була. Мин аны шул вакытта ярата башлыйм, ди. Аллаһы Тәгалә әйтә, мин аны шул вакытта ярата башлыйм, ди. Әгәр дә мин аны яратсам, нәрсә була? Нәтиҗәсе. Аллаһ Тәгалә үзе әйтә, "Фәизә әхбәбтуху кунту сәм'аху аллази ясмәгу бихи". Әгәр мин аны яратсам, мин аның ди ишетә торган колагы булырмын ди. Ишетә торган колагы булырмын. Ва басараху аллази юбсиру бихи. Аның күрә торган күзе булырмын ди. Вә йәдәһү әлләти ябтишу биһә, аның тота торган кулы булырмын. Вә риҗләһү әлләти ямши биһә, аның йөри торган аягы булырмын, ди. Вә лә ин сәәләни лә угътияннәһү, әгәр мин аны, ул миннән берәр нәрсә сораса, дога кылып сораса, мин аны бирәчәкмен, ди. Мин аны һичшиксез бирәчәкмен. Вә лә ин истәгазәни, әгәр миннән берәр нәрсәне дән берәр нәрсәдән яклауны сораса, мин аны саклармын, яклармын, ди, сыендырырмын, ди. Мәсәлән, әгъузу билләһи дип әйтәбез, бу сыену. Әгәр дә Берәр нәрсәдән сыенсак, берәр куркынычлардан, афәтләрдән, бәла-казалардан сыенса, саклауны сораса, мин аны сыендырырмын, мин аны саклармын, ди Аллаһы Тәгалә әйтә. Хәзер бу хәдиснең эчтәлегендә без кайбер нәрсәләрне аңламаска мөмкинбез. Ни өчен Аллаһы Тәгалә әйткән, мин аның ишетә торган колагы булырмын дип? Ничек ул шушындый дәрәҗәгә иреште? Димәк, ул шушындый гыйб шушындый ихласлы гыйбадәт кылган, Аллаһы Тәгалә анарга шундый якын, һәм Аллаһы Тәгалә аны шуның кадәр каты ярата, ул колагы белән теләсә нәрсәне тыңлый алмый хәзер. Харам булган әйберләрне тыңлый алмый. Мәсәлән, хәзергесе вакытта күп кеше музыканы тыңлый, Коръән укыганны тыңламый. Колагы белән гайбәтне, сүгенә торган сүзләрне, ул анарга шуның хәтле, шуның хәтле ямьсез булып күренә, ул аны тыңлый алмый. Ягъни шушындый Аллаһ Тәгалә анарга шушындый сыйфат бирә, Аллаһ Тәгалә ярата башлагач, ул колагы белән харам булган әйберләрне тыңлый алмый башлый бөтенләй. Ул китеп бара. Бу, белегез, бу кешене Аллаһ Тәгалә ярата. Үзебезне дә тикшереп карый алабыз. Мине Аллаһ Тәгалә яратамы, юкмы? Әгәр дә син кеше турында кемнеңдер гайбәтен, начарлыкларын сөйләгән вакытта тыңлап тора алмыйсың икән, китеп барасың икән, сине Аллаһ Тәгалә ярата. Әгәр дә син инде тыңлый башлыйсың икән колагың белән, кая, нәрсә булган, яле, яле, сөйләле, нәрсә, Дип, өстәбрәк тагын сорый башласа, күңелен биреп тыңлый башласа, бу кешене Аллаһ Тәгалә яратмый. Бу аның бу колагы Аллаһ юлында хезмәт итми дигән сүз. Димәк, колагың Аллаһ Тәгаләнең ишетә торган колагы булсын өчен, Аллаһ Тәгалә әйтә, мин аның ди ишетүе булырмын ди. Мин аның ишетүе булырмын. Аллаһы Тәгалә синең колагыңнан риза булса, ул вакытта син теләсә нәрсә тыңлый алмыйсың. Гел яхшы сүзләрне генә тыңларга гадәтләнгән буласың. Бу Аллаһы Тәгаләнең сине яратуы билгесе. Ва басараху аллази юбсиру бихи. Мин аның ди күрә торган күзе булырмын. Әгәр Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булса, Аллаһ Тәгалә безне яратса, ул аның билгесе адәм баласы Коръән укырга гадәтләнергә һәм Коръәннән аерылмый, җәмәгать. Әгәр кеше Коръән укыса, Аллаһ Тәгалә димәк аны ярата. Коръән укый алмыйча яши алмаса, түзә алмаса, бу кешене Аллаһ Тәгалә ярата. Күзең белән карап укыйсың. Гыйлем аласың күзең белән. Китаплар укыйсың. Ярар, интернеттан кара, китаплар укы, гыйлем ал, файдалы гыйлемнәр ал. Менә бу безнең җәмәгать ул вакытта билгесе була, безне димәк Аллаһ Тәгалә ярата. Һәм әгәр дә Аллаһ Тәгалә тыйган харам булган әйберләү әйберләргә, үзегез беләсез, бөтен дөнья хәзер шәрә ялангач хатын-кыз, Бөтен җирдә. Телевизорда, интернетта, газета, журналларда, бөтен җирдә. Әле ярар без, әлхәмдүлилләһ, авыл җирендә яшәү сәбәпле, аның хәтле шушындый куркыныч җирдә яшәмибез, ләкин шәһәрләрдә бик яман. Әгәр дә шушы гаурәт, шушы фетнә Аздыра торган, боза торган шушы фетнәләргә әгәр дә мөэмин мөселман кеше караудан тыелса һәм шушы карау анарга ләззәт, анарга тәм китермәсә, ул шуның белән ләззәтләнә алмаса, димәк, аның күңеленә иман нуры кергән, Аллаһ Тәгалә аны ярата. Чөнки хәрамнарга карарга кушмаган Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Карамагыз, ди Аллаһ Тәгалә. Әлбәттә, без күрсәк, без туктатырга, аларны инде тәрбияләргә, әзрәк вәгазьләргә тырышырга тиешлебез. Чөнки ул ахырзаман фетнәсе. Ләкин мөэмин мөселман шушыны карарга, карап утырырга һәм шуның белән ләззәтләнергә, тәм табырга тиешле түгел, чөнки ул нәрсә? Ул кешенең күңелен агулый торган әйбер. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, Ән-назару сәһмун мәсмумун мин сиһами иблис. Күз карашы ул иблиснең агулы укларыннан булган ук дигән. Иблиснең уклары бар, шул агулы укларының берсе ул күз карашы ди. Күз карашы. Менә, җәмәгать, үзегез күргәнегез бар, бигрәк тә яшьләр йөрәк ясыйлар, йөрәк ясыйлар да, аннары соң шушы йөрәккә ук кадыйлар, ук кадаган рәсем төшерәләр, ягъни мәхәббәт дип әйтәләр инде, һәм аннан кан тамып тора. Ягъни бу нәрсә? Бу нинди мәхәббәт булсын? Ягъни берничек тә мәхәббәт булса, аннан кан тама алмый. Ягъни анда ук булырга тиешле түгел. Бу иблиснең угы. Бу иблиснең угы. Пәйгамбәребез әйткән саллаллаһу алейхи ва саллям. Күз Аллаһ Тәгалә риза булган җирләргә генә, урыннарга гына карарга тиеш. Ягъни э, хәләл булган, хәләл булган, э, мәсәлән, хатының бар, әй бит. Бу синең өчен хәләл. Ләкин башкаларга карау, башкаларга карау, бу синең иманыңны зәгыйфьләтә. Әгәр башкаларга карап, синең ләззәт кичерәсең икән, һәм шуның аркасында бел, синең иманың зәгыйфьләнә. Һәм иң куркынычы, сине Аллаһ Тәгалә яратмый. Чөнки син аның карашы белән карамыйсың. Шуңа күрә шулай ук Аллаһ Тәгалә әйткән, Мин аның тота торган кулы булырмын. Ягъни ул кулы белән харам эшләрне эшләмәс. Бернинди харам эшкә кулы бармас. Шушы кулы белән гел изге юлда йөрер. Шушы кулы белән гел изгелек эшләр. Садака булсынмы ул, кешеләргә ярдәм итүме, фәкыйрьләргә ярдәм кулы сузумы, кул белән бик күп файдалы изге эшләр эшләп була. Изге эшләр генә эшләр. Кулы белән кешеләргә зыян итмәс, урламас, сукмас, рәнҗетмәс һәм башкалар. Исерткеч алмас, исерткеч сатмас, бик күп әйберләр, харам әйберләр. Шушы, әгәр кулын Аллаһ юлында куллана икән, бу бәндә, җәмәгать, изге юлда һәм Аллаһ Тәгаләне ярата. Вә риҗләһү лләти ямши биһа, аның йөри торган аягы булырмын, ди. Бу да шулай, ул аягы белән теләсә кая йөремәс. Ул аягы белән Аллаһы Тәгалә риза булган урыннарга гына барыр. Җәмәгать, кайбер кеше дәресләргә Вәгазьләр тыңларга, хәтта китапсыз, дәфтәрсез, ручкасыз килеп кенә утыр, дәресләргә, мәдрәсәләргә кил кыш көннәрендә дип чакырасың, алар килмиләр. Ләкин әгәр хоккейга барса, булса, әй, баралар, концертка булса, баралар. Аллаһ юлында йөрмиләр берничек тә. Мин әйтмим инде хоккейга бару ул харам әйбер дип. Ләкин алар Аллаһ юлындагы, бу инде Аллаһ юлы түгел. Һәм инде хоккейга барсаң да инде, җәмәгать, анда мөселманнарның урыны түгел икәнлекне күрәсең. Анда инде андагы атмосфераны инде мөэмин мөселманнар белә. Андагы атмосфера мөселманнарга бара торган атмосфера түгел. Һәм инде шушында барып, җан атып утырып, кычкыру һәм борчылу алар өчен аннары соң, менә безнекеләр җиңмәде, менә. Нинди файда, җәмәгать, анардан? Кемгә? Миллионлаган, миллиардлаган акча түгелә шушыларга һәм кешеләр тагын үзләренең акчаларын биреп шунда барып утыралар, алар өчен җан атып утыралар. Алар җиңсәләр дә, җиңмәсәләр дә акча алалар. Һәм син вакытыңны бушка уздырып кайттың дигән сүз. Ягъни Аллаһ юлында йөри торган кеше файдалы булган изге урыннарга гына барыр. Аллаһ Тәгалә риза була торган урыннарга гына. Һәм менә шушы вакытта, ди, Аллаһ Тәгалә, әгәр дә ул миннән сораса, ди, Аллаһ Тәгаләнең яратуының билгеләрен белдек хәзер. Әгәр дә ул бәндә миннән сораса, мин анарга бирәм, ди. Һәм әгәр дә миннән сыенуны сораса, Сыендыруны сораса, Раббым мине Алла, Раббым Алла, сакла мине шушы әйбердән дип сораса, мин аны сыендырам, мин аны яклыйм ди, саклыйм ди. Ни өчен? Чөнки ул аны ярата. Ә ни өчен ярата? Чөнки ул аның дусты, чөнки ул аның кушканнарын үти һәм ул анарга якынайды һәм Аллаһ Тәгаләне ярата. Монардан да зур дәрәҗә, монардан да зур шатлык бармы, җәмәгать? Юк, әлбәттә. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәрбарчаларыбызга да шушы фарызларны үтәп, аннары соң нәфел гыйбадәтләрне үтәп, Аллаһ Тәгаләгә якынаюларны насыйп итсә иде, үзенә якынаюларын насыйп итсә иде һәм шуннан соң инде ике дөньяның рәхәтенә, бәхетенә ирешүләрне үзе насыйп кылса иде. Вальхамдулиллаһи раббил аләмин. Субханакаллаһумма ва бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля ант, нәстәгъфирука ва натубу иләйк.